Хәерле иртә! Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясендә Чулпан Әмири. Росавтодор вәкилләре һәм илнең юл тармагы белгечләре заманча юл системаларын гамәлгә кертү турында фикер алышты. Казанда юл челтәрендә интеллектуаль транспорт системаларын гамәлгә кертү буенча эшче төркем утырышы узды, Имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проектының чираттагы этабын гамәлгә ашыруга керешәләр. Соңгы ике елда республикада 500 чакрым юл ремонтланган, зур социаль объектлар, Казан боҗрасы участогы төзелеше, Казан-Шәмәрдән юлын реконструкцияләү башланды, Имин юллар илкүләм проекты яңа этапка керде. Без уртак көч белән Имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проектында билгеләнгән максатка ирешербез дип уйлыйм. Узган ел йомгаклары буенча юлларда аварияләр саны шактый кимеде. Юлларда иминлек саклауда заманча инновацион системаларның әһәмияте зур. Автомагистральләрдә хәл даими күзәтелә. Республикада бу юнәлештә беренче тапкыр 11 ел элек шөгыльләнә башладылар. Ул чакта әлеге өлкәдә бердәм стандартлар юк иде. Хәзер барысы да үзгәрде. Россиядә заманча инновацион системаларның нормалары кертелде. Илкүләм проектта төбәк проектларына карата таләпләр, интеграция принциплары, финанс заявкаларын җайга салу методикалары язылган. Казанышларның берсе, пилотсыз транспорт. Иннополис Европада пилотсыз автомобиль белән файдалану мөмкинлеге булган беренче шәһәр. КАМАЗ ясалма интеллект белән идарә итүче йөк транспорт җайланмасын тәкъдим итте. Хәзер завод эчендә йөк ташуны гамәлгә ашыру буенча тәҗрибә үткәрелә. 2022 елга мондый җайланмаларны күпләп җитештерү күздә тотыла. Интеллектуаль транспорт системасындагы яңалыклар һәм заманча карашлар турында халыкара форумда фикер алышырга җыеналар. Югары технологияле эшләнмәләргә игътибар ителә. Форум сентябрьдә Казанда узарга тиеш. Фәнис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Казанда беренче марттан җәмәгать транспортында акчалата түләгәндә юл йөрү бәясе 35 сум тәшкил итәчәк. Шул ук вакытта транспорт һәм банк карталарыннан түләгәндә билет бәясе элеккечә кала, 27 һәм 30 сум. Ташламаларга ия булучылар өчен дә юл бәясе үзгәрми, алар өчен ул хәзер 20 сум тора. Шәһәр хакимиятендә әйтүләренчә, хәзер казанлыларның 56 проценттан артыгы юл бәясен транспорт картасы белән түли. Пассажирларның 38 проценты ташламалы категориягә ия, җәмәгать транспортыннан файдаланучыларның 18 проценты банк картасы белән түләүне өстен күрә. Димәк, шәһәр халкының күпчелеге өчен юл йөрү өчен түләү күләме үзгәрми. Татарстанның профессиональ җыр сәнгате үсешенә зур өлеш керткән мәшһүр композитор, татар актрисасы, җырчы Сара Садыйковага мемориаль такта куйдылар. Истәлек тактасы Кәрим Тинчурин урамындагы 7 А йорты диварына куелды. Артист гомеренең соңгы елларын шушы йортта яшәгән иде. Сара Садыйкованың иҗаты композитор буларак барыннан да бигрәк җыр жанры белән бәйле. Ул моңлы, матур тавышлы җырчы, татар музыкаль фольклорының иң яхшы традицияләренең тарафдары. Садыйкованың җырлары берничә дистә еллар дәвамында гаять популяр булып, күбесе халык җырларына әверелде. Андый гениальный, вообще кешелекле музыкант, җырчы, композитор. Ул мәңге, мәңге онытылмас да, чөнки моңлы кеше, моңлы, самый главный моңлы. Аның 50 дән артык миндә җыры бар. Сара апа мәңгелек. Аның җырчы буларак та әсәрләр бар. Күрәсең, инде диапазон зур аның. Әни бөтен үзенчәнле рәхәтләнеп җырлый, профессионал әйбәтләп җырлый. Сара апа минем исән чакта минем күңелемдә. Иртәгә 21 февральдә Халыкара туган тел көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында әдәби-музыкаль кичә оештырылды. Әлеге чара Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының рәсми төстә ачылышы да булды. Ярты гасырлык тарихы булган югары уку йорты төрле халыкларны, аларның мәдәниятен һәм сәнгатен берләштерә. Әлеге студентларны җыр-моңга, биюгә мәхәббәт якынайта. Әдәби-музыкаль кичәдә аларның һәркайсы үз телендә шигырь сөйләде. Телләр саклауда, төрле телләр саклауда, үзеңнең туган телеңне саклауда һәр кешенең үзенең өлеше бар һәм ул өлеш һәрберебездән тагы да зуррак, баерак булсын и, бәйрәм котлы булсын, елыгыз да шулай уңышлы узсын. Түбән Каманың Кол Гали исемендәге Милли китапханәсендә Кулыңнан гөлләр тама дип исемләнгән проект үз эшен дәвам итә. Гүзәл затларыбызның чираттагы очрашуы татар халкының милли баш киеме, калфак тегүгә багышланды. Ниләр калфаклар Дусларга, туганнарга, киленнәргә бүләккә дә бик яхшы бүләк. Кол Гали исемендәге Милли китапханә укучылары өчен кызыклы проект әзерли. Теләге булган хатын-кызлар милли кием тегәргә өйрәнә алалар. Татар халкының милли киемнәре буенча булачак инде бу проект башланып китте бит инде. Без беренче чиратта инде калфактан башладык. Аннары соң бүтән дәресләрдә инде изү, алъяпкычлар. Узган дәрестә хатын-кызлар китаплардан калфакның тарихы, бизәлеше турында укыйлар, сызымнар ясап, тукыманы кисәләр, милли баш киемнең өлгесен әзерлиләр. Сәйлән белән куябыз инде монда бик матур итеп. Узорлар. Мәҗлесләрдә, өйдә дә кияргә була. Энҗе-мәрҗән калфак кигән хатын-кыз үзенә җәлеп итеп тора, ди китапханәчеләр. Киләсе дәрес алтынчы мартта узачак, анда теләге булган һәркем языла ала. Раушния Сибатова, Булат Әбделманов, Яңалыклар. Иртәгә башкалабызның Габдулла Тукай әдәби музеенда Халыкара туган тел көненә багышланган шигърият бәйрәме була. Әлеге очрашуга килүчеләрне шагыйрьнең Туган тел шигыре турында кызыклы мәгълүматлар көтә. Әйтик, шагыйрь үзе исән вакытта ул шигырь ничә тапкыр һәм кайсы шәһәрләрдә басылган? Тукай кайсы шәһәргә килгәч, аны Туган тел шигырен укып каршы алганнар? Бу сорауларга җавапларны әлеге очрашуда белергә мөмкин булачак. Шулай ук Халыкара туган тел көнендә Язучылар берлегенең Facebook, ВКонтакте, Instagram битләрендәге флешмобы старт ала. Анда Татарстанда яшәүче шагыйрьләрдән тыш, Россия төбәкләрендәге төрле милләт вәкилләре шигырьләрен укый ала. Язмалар көн дәвамында социаль челтәр битләрендә урнаштырыла. Флешмобта теләгән һәркем катнаша ала. Туган тел көне татар язучылары хэштегларына кушылырга мөмкин. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә көннән 23 февраль, Ватанны саклаучылар көне. Барлык ир-егетләрне ихлас күңелдән кыюлык, намус һәм батырлык көне белән котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, бәхет, уңышлар, көчле рухлы булыгыз. Ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Бәйрәм көннәрегез күңелле һәм файдалы үтсен.